Талпынны кешеләрең, гөрләп бар халлар бүтін эштерең, сыныга ашыры барлык хыялдарың, асык булырдар йөрер юлдарың, хатыны кыздың бәхете хөрмәттә, яратудан аттар мөхәббәттә, олы шатлык һөйгән иярең булып, озыр кушта итә инне талпынып. Әзәйтеп торга балаларың, хәлең белһә дуслары, тугандарың, көтеп торгалар ата-әсәең, ай кояштай балкыр синең күңелең, хатыны кыздың бәхете хөрмәттә, яратудан аттар мөхәббәттә, олы шатлык һөйгән иярең булып, озыр кушта итә инне талпынып. Тормыш матур диеп бетә яшәһәң, авырлыкка башыңды имәһәң, рәхмәтле булгаң һин ядымышыңа, күңеле күгендә яныр кояшыңда, хатыны кыздың бәхете хөрмәттә, яратудан аттар мөхәббәттә, олы шатлык һөйгән иярең булып, озыр кушта итә инне талпынып, хатыны кыздың бәхете хөрмәттә, яратудан аттар мөхәббәттә, олы шатлык һөйгән иярең булып, озыр кушта итә инне талпынып. Хатыны кыздың бәхете хөрмәттә, яратудан аттар мөхәббәттә, олы шатлык һөйгән иярең булып, озыр кушта итә инне талпынып, хатыны кыздың